Туган тел тантанасы. Тукайны хөрмәтлиләр һәм ана теленә дан җырлыйлар. Туган тел һәм Тукай аерылгысыз төшенчәләр. Икеләтә бәйрәм белән Рөстәм Миңнеханов тәбрик итә. Хөрмәтле кунаклар, сезне чын күңелдән туган тел көне һәм татар халкының бөек улы Абдулла Тукайның туган көне белән котлыйм. Бәйрәмле барыгызны. Шагыйребезнең талантының шиге юк, ул вакыттан тыш. Аның иҗаты төрле буын һәм һөнәр кешеләрен, ата-бабаларыбызның мәңгелек идеяларын һәм кыйммәтләрен берләштерә. Бүгенге көнгә кадәр татарларга да, башка халыкларга да актуаль һәм аңлаешлы булып кала. Тукай милләтебезнең рухи һәм иҗади үсешендә юл күрсәтүче йолдыз. Бүген безнең алда туган телне һәм татар халкының бай мәдәни мирасын саклау, аларны киләчәк буыннарга сакчыл тапшыру кебек катлаулы бурычлар тора. Шуңа күрә без яшьләр белән эшләүгә аеруча зур игътибар бирәбез. Үсеп килүче буынны тәрбияләүдә, халкыбызның бай рухи мирасын арттыруда мәдәният, сәнгать, мәгариф, фән эшлекләре мөһим роль уйный. Аларның иң зур казанышлары Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе белән билгеләп үтелә. Кадерле дуслар, чын күңелдән быелгы лауреатларны котлыйм. Иҗади уңышлар, саулык, сәламәтлек һәм имин тормыш телим. Залда премиягә төрле елларда лайык булган шәхесләр һәм быелгы кандидатлар. Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе ел сайын тапшырыла. Ул 1958 елда гамәлгә кертелә һәм шушы вакыт эчендә дәрәҗәле бүләккә 234 кеше лайык була. Быел премиягә 19 кеше дәгъва кылган иде. Быел кандидатлар күп булу белән аерылып торды. Араларында музыка белгечләре, рәсем, фото сәнгатенә өлеш кертүчеләр, театр әһелләре һәм язучылар бар. Гадәттәгечә күбесе иратлар. Лауреатлар исеме бүгенгә кадәр сер иде. Президент указында тантана башлану белән бер вакытта диярлек басылып чыкты. Татарстан Республикасы президенты указы нигезендә Татарстан Республикасының Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе, җил көймәсе, әкиятче малай балалар китаплары өчен Лемон Лирон улы Лироновка бирелә. Ләбиб Лирон, шагыйрь, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, безнең мирас журналы баш мөхәррире. Балалар өчен китаплары популяр. Тукай премиясе иҗатының шушы юнәлеш өчен бирелә. Менә кояш кебек балкып чыкты бүген менә шундый көн, әле мин менә шушы дипломны алганга кадәр әле мин үземә үзем ышанып җитмәдем. Шуңа күрә инде мин хәзер чынлап әйтәләм инде, менә шушы рәхмәт минем газиз халкыма, милләтемә. Над Казанью луна гобелен циклы Татарстан Республикасының декоратив гамәли сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Анатолий Николай улы Егоровка бирелә. Анатолий Егоров аны туку станогы янындагы рәссам дип атыйлар. 45 ел гобелен техникасы белән иҗат итә. Анатолий Егоров гамәли кулланма сәнгать үрнәкләре белән Татарстанда да, Россиядә дә, аннан читтә дә таныла. Рәссам туку станогы янында көн саен ким дигәндә 10 сәгать вакытын уздыра. Моның әҗере сәнгать әсәренә тиң хезмәтләр. У меня его волнение. Бу бүлекне алганда бик дулкынландым. Тавышым утырды хәтта. Минем өчен зур вакыйга ул, иҗатыма зур бәя. Тукай премиясын алу сәнгать әһелләре өчен үз эшләренә зур бәя. Аның суммасы ярты миллион сум. Быел лауреатлар икәү генә. Соңгы тапкыр 2014 елда шулай булган иде. Ул чакта дәүләт бүләгенә язучы Вахит Имамов белән каллиграф Владимир Попов лайык дип табылды. Бүген сәхнәдән күп санлы шигырьләр укыдылар. Her taң сайын яңа көнгә узам. Гүя узам, ялкын, ут аша. Тукайга багышлап язылган әсәрләрне яңгыраттылар. Тукай яшни язның күкрәгендә, Тукай яши халкым йөрәгендә. Һәм Тукай иҗат иткән сүзләргә язылган җырлар яңгырады. Бүгенге лауреатларга бүләк буларак та иң билгелесе татарның рәсми булмаган гимнына тиң туган тел җыры. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.